пирамиданың концертлар залында «Наше время» безнең заман фестиваленең гала концерты уза. Яшел үзәнлеләргә катнаша. Барыгыз безнең сюжет. Яшелүзән районын безнең заман «Наше время» фестивалендә быел Горький исемендәге суднолар төзү заводы тәкъдим итте. Яшьләребез сынатмады. Призлы урыннар бездә. Беренче, өченче һәм кубокларны алып килдек. Генеральному директору акционерного общества «Зеленодольский завод имени Горького» Александру Николаевичу Филиппову. Кубок принимает заместитель генерального директора по экономической безопасности, режиму и управлению персоналом Даниил Анварович Галиев. Һәм беренче кубок. Графическому коллективу «Зеленодольского завода имени Горького» за первое место. Беренче урын яшел үзәнлеләрдә. Россия президенты Владимир Путинга яхшы пародия өчен кубок Дмитрий Анисимовка. Горькийлыларның тагы бер призлы урыны. Һәм дә инде барлык республикада булган командалар арасында безнең Горький исемендәге суднолар төзү заводында эшләүче яшьләр 3нче урынга лаек булды. Котлыйбыз! Акционерное общество «Зеленодольский завод имени Горького».